Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба кайбер темалар турында. Яршалда Мәскәү проспектын дәвам итү буенча җир эшләре башланды. Бирдән инде эшләр дәвам итә. Табибларның чираттагы җиңүе шәһәрнең ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә беренче тапкыр аорта трансплантациясе үткәрелде. Яршалыда Мәскәү проспектын дәвам итү буенча җир эшләре башланды. Ул Нариманов һәм Орлов урамнары киселешеннән Чаллы елгасы аша Орловкага таба дәвам итәчәк. Юл шәһәрнең яңа һәм иске өлешен тоташтырыр дип планлаштырыла. Булачак төзелеш майданчыгы урынында Чаллы ТВ телеканалының төшерү төркеме дә булып кайтты. Юлчылар Мәскәү проспектының дәвамын төзүгә керештеләр. Хәзерге вакытта алар казу эшләрен, шулай ук тикшерү эшләрен башкаралар. Бу туфракның ныклылыгын билгеләргә мөмкинлек бирәчәк. Эшләр Орловка кырында притяжение торак комплексы янында алып барыла. Хәзер белгечләр территорияны әйләндереп ала. Төзелеш шәһәрчеге өчен урын әзерли. Күпләп материаллар алып килә, шулай ук махсус техника өчен вакытлыча юллар төзи. Освобождаем место, здесь дорога будет проходить для разбивки. Ну, разметку делаю, чтобы дорога на месте была, не уходила влево-вправо, как по плану, по проекту. Бигрәк тә җир һәм геодезия буенча башланган эшләргә торак комплекста яшәүчеләр шат. Аларның сүзләренә караганда, алар вакытлыча уңайсызлыкларга түзәргә әзер. Бары Мәскәү проспектын гына озынайтсыннар иде. Продолжение нужно, конечно, потому что всем приходится проезжать через первую дорогу. Это не очень удобно. Особенно если нужно в новый город или вот в школу ездить, которая находится в 2 шагах отсюда. И приходится или пешком ходить, или объезжать. А по утрам это пробки. Ну, Московский проспект нужен, конечно, а то неудобно через мост все время проходить, на остановку далеко идти. Ну, года 2 ждала, вот. Года 2. Пешком ходить все равно далековато. Детям в школу ходить тоже надо. Хорошо, что дорога будет, а то пешочком ходим вот все здесь. Пусть будет дорога, вот удобно нам. Чаллы елгасы аша яңа күпердә транспорт йөкләнешен киметергә мөмкинлек бирәчәк. Мәскәү проспекты дәвамының машиналар йөрү өлеше 4 полосалы булыр дип планлаштырыла. Һәр якка 2 хәрәкәт полосасы. Юл 2,5 тапкырга озынрак булачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр, кирәкле җитәкчеләр белән күзгә күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Табибларның чираттагы җиңүе шәһәрнең ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә беренче тапкыр аорта трансплантациясе үткәрелде. Искәртеп узабыз, мондый операцияләрне илдә бары тик аерым медицина үзәкләрендә генә ясыйлар. Пациентны коткаруның уникаль очрагы турында тулырак калдагы материалыбызда. Когда тебе говорят, что еще процентное отношение жизни при операции 56-60%, как бы маленькое это, на душе не очень приятно становится. Олег Андреев ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә авыр хәлдә түбән камадан китерелгән. Ир үпкәләренә сыйыклык җыелу аркасында сулый алмый башлый. Пациентта йөрәк клапаннары инфекциясе булуы хәлне тагы да катлауландыра. Тикшерү барышында ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары эндокардит диагнозын ачыклый. Благодарность всему хирургическому коллективу, составу, на Бричелнинскую больницу БСМП, именно сосудистая хирургия. Вот. Ну, как говорится, от самого заведующего и до самой младшей медсестры. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары пациентның иң зур кан тамыры, йөрәк янындагы аортаны һәм клапанны донор гомографы ярдәмендә алыштыру турында карар кабул иткән. Трансплантант Петербургтан операциягә бер көн кала авиарейс белән китерелә. Операция әлеге медицина учреждениесе өчен беренче тәҗрибә булды. При инфекции, при тяжелых инфекциях поражением клапанов сердца, искусственные клапаны не приживаются надолго. То есть инфекция может повториться. И здесь вот именно
хорошо себя зарекомендовали именно человеческие графты, то есть эти вот части органов донорских, которые хранятся много лет и при температуре минус 180 градусов они могут находиться неопределенно долго. 8 сағат дәвам еткән операция уңышлы үтә. Оннан соң пациент 4 көн реанимацияда була. Тагын бер атна ярым аны белгечләр карый. Хәзер пациентның хәле уңай дип бәяләнә. Лилия Гатина, яңалыклар. Диңгез деликатесларын яратучылар өчен Яршоллыда Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсе дәвам итә. Салкын һәм кайнары су белән ысланган 35тән артык төрдә диңгез деликатесларын Green сәүдә үзәгендә 15 октябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Палтус, акбалык, тунец, нерка, жучки штәләрдә чын балык деликатесларының якынча 35тән түрі. Чавычы айрым урын алып тора. Ул файдалы мәддәләр хәзинәсе булып санала. Кызыл ит микроэлементларга, май кислоталарына бай. Көнгә 100 грамм бу балыкны ашау атеросклероз, йөрәк янәге һәм инсульт куркынычын киметергә мөмкинлек бирә. Это слабосоленая чавыча. Она очень нежная, очень вкусная. Это дикая рыба, не выращенная. Она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир. Омега-3, омега-6. Авызда эри торган кызыл уылдык башка балыкларның уылдыгыннан зурлыгы һәм тәме белән аерылып тора. Аны татып карау өчен Камчаткага барырга кирәк түгел. Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсендә һәр сатып алучы үзенә кирәкле диңгез деликатесларын таба ала. Ну, у них все свежее, очень все вкусное, ассортимент большой. Хожу, каждый раз прихожу, все помаленьку беру. Иммунитет надо поддерживать. В год 2-3 раза сюда прихожу, покупаю вот так-то рыбу. И рыба хорошая, вкусная. Вчера я брала брюшка, очень вкусные, и брала палтус. Вот. А каждый раз, когда они приезжают, я прихожу. Витаминнар туплау гади һәм тәмле. Беренче катта ерак көнчыгыш деликатесларын 15 октябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны с 12 по 16 октября. ТЦ на Пушкинской, проспект Сюмбике, 51. 16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.